Сәлам дуслар! Бүген без сезнең белән бик тә популяр төшенчә пиар турында сөйләшербез. Ул нәрсә өчен кирәк? Сез сары, алсу, яшел пиар барлыгын белә идегезме? Юкмыни? Хәзер аңлатам. Без пиар технологиялар бик актуаль заманда яшибез. Бүген пиар иртәгә танылу диләр белгечләр. Бу имидж булдыру, шәхси брендны формалаштыру һәм аны танытырга ярдәм итүче тулы бер хезмәтләр җыелмасы. Алар берләшеп эшләгәндә генә зур нәтиҗәгә ирешергә мөмкин. Димәк, пиар ул оешма яки физик зат җәмгыять арасында үзара мөнәсәбәтләрне төзү. Ул товарны тиз генә саттым да файда алдым дигән принцип белән эшләнми. Пиар ул озак процесс. Әлеге эшчәнлек ярдәмендә шәхескә яки зур бер компанияга карата ышаныч барлыкка килә. Әйе, бу шул ук реклама белән охшаш төшенчә. Рекламада бит товарны таныту, сату, файда алу максатыннан эшләнә. Әмма пиар рекламадан аерыла. Беренчедән, реклама ул сату алуга гына киләнгән чара, ә пиар компания имидж булдыруга юнәлгән. Монда коммерция максатлары икенче урында. Ә менә танылып, җәмгыять алдында абруй казану хисабына сату күләмнәре дә артачак. Икенчедән, пиар компания озак вакытка ниятләнгән чара. Ул аудитория белән тыгыз бәйләнешләр, үзара аңлашу һәм ышаныч булдыруга киләнгән. Реклама кампаниясе бик тиз үтә һәм нәтиҗәсе дә шунда ук күренә. Аудиторияга тәэсире монысы өченче аерма. Реклама вакытында товар һәм хезмәтләр турыдан-туры тәкъдим ителсә, пиар вакытында бу мәгълүмат әкрен генә җайлап җиткерелә. Монда туры реклама юк, шәхескә, оешмага, вакыйгага игътибарны төрле чаралар үткәрү аша җиткерәләр. Пиар компания барышында нинди ысуллар кулланалар соң? Масса күләм мәгълүмат чаралары белән эшләү. Моңа беренче чиратта пресс-релизлар, журналистлар өчен әзерләнгән мәгълүмат керә. Биредә оешма, шәхеснең рәсми позициясе җиткерелә. Нинди дә булса вакыйга турында хәбәр ителә һәм яңалык әйтелә. Пресс-релизда нинди дә булса вакыйга уңаеннан узачак чарага чакыру, яисә үткән чаралар турында гомуми мәгълүмат була ала. Pitch монысы инде журналистлар белән кыска очрашулар оештыру. Булачак вакыйга турында шунда хәбәр җиткерү, онлайн презентация ысулы. Бу шулай ук масса күләм мәгълүмат чаралары игътибарын җәлеп итү өчен менә дигән ысул. Брифинг һәм матбугат конференциялары, шулай ук каләм әһелләре белән күзгә-күз очрашу, мәгълүмат җиткерү, кызыксындырган сорауларны бирү, комментарийлар алу урыны. Ә хәзер бу төркемгә кергән соңгы пунктка килеп җиттек. Пиар компания кысаларында алып барылучы чараларда оешма берәр мәгълүмат чарасында үз сәхифәсен алып барса яхшы булачак. Гадәттә ул сәхифәдә файдалы киңәшләр, аудиторияны кызыксындырган сораулар һәм җаваплар бирелә. Бу газета, журналдагы сәхифә, телевизион, радио тапшыру яки инде подкаст булырга мөмкин. Пиар компания кысаларында нинди чаралар оештырылырга тиеш? Хәзер шуларны карап үтик. Бу күргәзмәләр, ярминкә, конференция, аукцион, семинар, вебинар, бәйрәмнәр, кичә концертлар һәм фестивальләр. Буларның барысы да халыкның игътибарын җәлеп итеп, оешма брендының танылуын, дәрәҗәсен күтәрү өчен эшләнә. Спорт турнирларын, нинди дә булса бәйрәм чараларын үткәрергә ярдәм итү шулай ук пиарның бер өлеше. Мондый вакыйгалар барышында оештыручылар сезне иганәче буларак атый. Шулай ук күрсәтмә материалларда, тарата торган мәгълүмати кәгазьләрдә, спортчы киемнәрендә сезнең символика билге төшерелә. Пиар компанияны кемнәр оештыра соң? Моның белән пиар менеджерлар яки пиар агентлыклары белгечләре шөгыльләнә. Зур проектлар булган очракта өстәмә көчләр дә җәлеп ителә. Бу дизайнер, копирайтер, спичрайтер, аналитиклар һәм башка бик күп белгечләр. Алар иң элек тикшерү үткәрә. Бренд хакында кешеләр ни уйлый, аның абруе ни хәлдә икәнен ачыклый. Социаль челтәрләрдә бу оешма искә алынамы, форумнарда ни сөйлиләр, белгечләр тулы клоч белән анализ ясый. Нәтиҗәләргә карап, эшчәнлек башлый, оешманың абруе ни хәлдә икәнлегенә карап, пиар төрләргә яки
төсләргә бүленә. Ак пиар белән эшләгәндә оешма чынбарлык белән эш итә. Мондый компаниялар намус белән ачык рәвештә ялганнарсыз уза. Кара пиар синең имиджга бераз гына кара төсләр өсти, ягъни фейклар, ялган мәгълүмат, уйдырмалар аша танытуга корылган компания. Сары пиар көтелмәгән эффект тудыра. Монда шау-шулы, сенсациялы вакыйгаларга өстенлек бирә. Күбесенчә бу ысул белән эстрада йолдызлары куллана. Әле тагын алсу пиар дигән төре бар. Мондый төстәге пиар тиз ышанучан, алдалау җиңел булган кешеләр өчен. Алар көч түкми, чәчми генә җиңел акча, уңыш киләсенә ышанган кешеләр белән идарә итү ысулы. Яшел пиар оешманың социаль җаваплылыгын, табигатьне саклауны күздә тота. Тирә-юньнең чисталыгын кайгырту хисабына башкарылган мондый пиар оешмага шактый гына уңай танылу алып килә. Ә менә сыры пиар нидән гыйбарәт икән? Әйе, пиарның әле мондый төре дә бар. Әйдәгез бергәләп уйлашыйк. Моның өчен мин журналист булам дигән онлайн дәресләремә чакырам. Безнең Telegram каналда аралашуга чакырам. Сау булыгыз!